Исәнмесез, саумысыз дип сәламлыйм сезне. Мин Назлыгөл Сөнгатова. Сез атнаның иң популяр җырлары һәм җырчыларыннан торган музыкаль кайма хит-парадын карыйсыз. Бүген без исемнәр һәм аларның мәгънәләре турында сөйләшербез. Хит-парадка бүген Гүзәл Әхмәтова старт бирә. Бу исемне йөртүче кешеләр бик тә гадел икән. Өстәвенә, алар йорт хайваннары яраталар һәм гөлләр үстерәләр икән. Гүзәл Әхмәтованың нинди гөлләр яратуын алдагы җырыннан белербез. Тыңлыйк. Күзе гади үзе кешкенә зәңгәр шәшикә алып килдең бүләк итеп кададың минем шәшикә сыйпап сидең шәшләремнән кыр шәшикәләре бирдең шәшкәң белән йөрәгемә син үзең килеп кердең сыйпап сидең шәшләремнән кыр шәшикәләре Мин сөйем шып-шып күзен күрер күзгә гади әмә күреп туя алмыйм үзен сыйпап сидең шәшләремнән кыр шәшкәләре бирдең шәшкәң белән йөрәгемә син үзең килеп кердең сыйпап сидең шәшләремнән кыр шәшкәләре Fikirdeň şişken bilen yüreğime Sin özüň kilip fikirdeň Sin özüň kilip fikirdeň Дуслар, сез белә идегезме, кешеләр үз исемнәрен башка төрле кабул итәләр икән. Бу хәлне ничек аңлатырга? Мәсәлән, кешегә үз исеме яңгырап ишетелә, исемнең беренче ике хәрефен ишетүгә кешенең йөрәге дөп-дөп тибә башлый икән. Нәтиҗә ясап нәрсә әйтә алабыз? Иң яраткан тавыш ул үз исемне ишетү икән. Инде алдагы җырчыларыбыз да әлеге минутларда елмаеп куярлар, чөнки без аларның исемнәрен атыйбыз. Каршы алыгыз, Зөлфирә һәм Алмаз Мирзаяновлар. Күз камаша аклыклардан, сафлыклардан, саф хавасын булмай, туеп кичтә сулап,
Yandırmaşı Rabbim sağış otlarında. Dünya matur barı parla baklaganda. Yine şeref erşak bulsun aklık saflık. Getirsinler duvar günler barış adlık. Baram eli uğram boylap hiske şumap Munday maturlıktan bulmay hiç de duyup Bәхет bit ulu karışak bizning yeneşede Yaşay bilun işik rahat şunu duyup Yandırmaşı Rabbim sağış utlarında Dünya matur barı parla batlağında Yeneşede karışak Bulsun aklık saflık. Getirsinler duvar günler barış adlık Atlayğaylı uğramlarını parlap Kaderin bilip bulgan şaqta yanda parlar Artıbızdan her şaq kalsın parlı izler Taşıp dursun gönüllerden matur sözler. Yandırmaşı Rabbim sağış otlarında. Dünya matur barı parla baklaganda. Yeneşede karışak bulsun aklık saflık. Getirsinler duvar günler barış adlık Yeneşede karışak bulsun aklık saflık. Getirsinler duvar günler barış adlık Дуслар, тагын бер кызыклы факт. Бер үк исемне йөртүче кешеләр бер-берсенә охшаш булалар икән. Ягъни төрле хисләрне кичергәндә кешеләрнең йөзләре үзгәрә. Нәкъ менә шушы үзгәрешләр охшашлык тудыра да икән инде. Ринат исемле кешеләр бармы монда? Якынрак килегез. Чөнки чиратта Ринат Рахматуллин охшашлыкларны табып карагыз әле. Yol boyundan atlap baram seni күзли Ұшырар мекен бүгін дейіп күзлер сені ізли Қарлар ява, яңғыр ява, әмин хаман барам Бұ дүнияда мен бары тек сені бит ярадам Құлларыма шәшек тұтып сенің янға келген едім Күзлеріңе үзіліп бір қарармын деген едім Ләкин менің үмітлерім кейнет кіне тек үзілді Қиын болды мен ашында білмем нешексің түзілді Құлларыма шәшек тұтып сенің янға келген едім Күзлеріңе үзіліп бір қарармын деген едім Ләкин менің үмітлерім кейнет кіне тек үзілді Қиын болды мен ашында білмем нешексің түзілді Көрдім сені башқа білен жетекләшіп барғаныңны Аңа қарап шын көңіліңнен шатланып елмайғаныңны Менің ерек шыл вақытта білмем нешеге ярылды Аңладым мен шыл шағында біздің yollar бет айрылды Қолларыма шәшек тұтып сенің янға келген едім Күзлеріңе үзіліп бір қарармын деген едім Ләкин менің үмітлерім кейнет кіне тек үзілді Қиын болды мен ашында білмем нешексің түзілді
Қабат барам үміт қаманда үзілмей Мың суланған күзлергіне қабат сені үзілей Бар тоқтады яңғыр яумай әмин қаман барам Сыңғы сөзіні сима әйтем мен сені яратам Тұлларыма шәшек тұтып сенің янға келген еді Күзлеріңе үзіліп бір қарармын деген еді Ләкин менің үмітлерім кенет тек үзілді Қиын болды мен ашуымда білмем нешік сым түзілді Тұлларыма шәшек тұтып сенің янға келген еді Күзлеріңе үзіліп бір қарармын деген еді Ләкин менің үмітлерім кенет тек үзілді Қиын болды мен ашуымда білмем нешік сым түзілді Ләкин менің үмітлерім кенет тек үзілді Қиын болды мен ашуымда білмем нешік сым түзілді Достар, ихтибар еттіңізме, соңғы вақытта элеккеге ниндейдир бұрынғы исемдерни кушу популярлашып кетті. Сөз оңайынан исемдерге генә түгел, репертуарына да бик тә жидди караучы җырчы сезнең экраннарыгызда популяр җырчы Иркә, каршы алыгыз. Arıdı yürek, arıdı minen arıdı
Чираттагы резидентыбыз Айгөл Закиржанова исемле башкаручы. Сүз уңайыннан башта Айгөлгә әнисе Лениза дип исем кушмакчы булган. Тик соңыннан кире уйлаган. Җырчы үз исемен бик каты ярата, чөнки бу исем Айгөле ай чәчәге дигән мәгънәне аңлата. Айгөл исемле кешеләр турында тагын бер кызыклы факт: аларга кызыл төс уңыш китерә икән. Айгөлләр кызыл киемнәрне кидек һәм Айгөлне карыйбыз. Сабый чакта белмәсә дә барысын, үсә төшкәч улым сырады. Әти кая, нигә кайтмый диеп, кулларыма ятып елады. Мәхрүм иттең, безне ташлап киттең, башка ярны тапты юлларым. Кечкенәдән белми үсте улым, әти назлы ташлап киттең, башка ярны тапты юлларым. Кечкенәдән белми үсте улым, әти назын, әти кулларым. Буйга җитеп килә, бәхетләрен сорыйм Худайдан. Бар гомремне улым сиңа бирәм, күп газаплар күрдең булайда. Мәхрүм иттең, безне ташлап киттең, башка ярны тапты юлларым. Кечкенәдән белми үсте улым, әти назын, әти ташлап китте, башка ярны тапты юлларым. Кечкенәдән белми үсте улым, әти назын, әти кулларым. Аккан сулар кебек, искә төшәр кылган ялгышлар. Бала хакын хөрмәт итмәгәнлегә, аергандыр безне язмышлар. Сабыемның яннарында һәр чак терәк булды әби бабасы. Әти белән әнигә гомергә рәхмәт әйтеп ташлап киттең, башка ярны тапты юлларым. Кечкенәдән белми үсте улым, әти назын, әти кулларым. Кечкенәдән белми үсте улым, әти назын, әти Бу атнада Шәһзәт Размәтов хит парадның 5-нче урынына төште. Тик кәефләрне төшерергә кирәкми. Шәһзәт исемле кешеләр бик тиз өскә күтәрелеп китүчеләр исемлегендә икән. Аларга 8 саны финанс ягыннан зур уңышлар китерә. Шәһзәт, син бу фактны истән чыгарма, 8 санын булдыра алганча куллан һәм әлбәттә җырла. Без сине көтәбез. Бүген мине көтмә, әнигә барам. Ömür boyu yaratып тұрдың сен мені ғайыплама
алтын, quyosh nurlari deganni anglata uning ismi. Ул Зарина Асылкаева. Җырчыга кай вакыт ялгыш кына гүзәл дип эндәшәләр икән. Тик кыз үзенең кайфын бердә төшерми, төзәтеп, мин Зарина дип әйтеп куя икән. Зарина Асылкаева, ул сезнең экраннарыгызда. Тик син уйларымда, йөрәгем кулларымда, язмышым юлларында, бул син иркем минем янымда. Яна йөрәгем, йөрәгем, йөрәгем ти, минем теләгем, теләгем, теләгем син. Ойнар сөютында, өрим синең кочагында, көндә йолдыз хобына, бары тик синең яныңда. Nazlı gözlerin meni erete, qanatlanamın bir qara jide. Söyü sözlerin көкләргә илтәр, yılmaysan миңа сагышлар китәр. Яна йөрәгем, йөрәгем, йөрәгем ти, минем теләгем, теләгем, теләгем син. Ойнар сөютында, өрим синең кочагында, көндә йолдыз хобына, бары тик синең яныңда. Кил янıma, ol кулыңа, минем күңел ансın. Син икәнсин язмышымда, кояшлы язым. Яна йөрәгем, йөрәгем, йөрәгем ти, минем теләгем, теләгем, теләгем син. Ойнар сөютында, өрим синең кочагында, көндә йолдыз хобына, бары тик синең яныңда. Дуслар, рус һәм чит ил артистлары бер-берсен уздыра исемнәр, тәхәллүсләр сайлыйлар. Чөнки беләләр, яңгырашлы, кычкырып тора торган исем ул инде ярты бәхет. Мәсәлән, Арслан, сез тагын шундый исемне йөртүче җырчыны беләсезме? Бездә юк. Шуңа күрә сезне Арсланга бирәбез һәм үзен карыйбыз. Йырак китсәң дә син, узын юллар үтсәң дә син, минем янда синең йөрәк, йөрәк. Яңа дуслар очратсаң да, яңа йырлар яратсаң да, минем янда синең йөрәк, йөрәк. Алсу таңнар атқанда, ай алынғанда, кызарып кояш батқанда, йөрәгем синең янда. Алсу таңнар атқанда, ай алынғанда,
яшьлек елларында, тыныч картлык чырларында, бергә узыйк гомер юлын. Кайгы хәсрәт булганда да, шатлык ташып торганда да, бергә узыйк гомер юлын. Алсу таңнар атканда, ай кабынганда, кызарып кояш батканда, йөрәгем синең янда. Алсу таңнар атканда, ай кабынганда, кызарып кояш батканда, йөрәгем синең янда. Ерак китсәң дә син, Әмлә хәзер җайлап утырыгыз һәм игътибар белән тыңлагыз әле. Мин сезгә татарларның иң узын исемен әйтеп бирергә тырышачакмын. Ишекләп әлбәттә. Биби, Бикә, Бисагыйдә, Бану, Сылу, Гөлҗамал. Әйтеп бетердем бугай. Ләкин истә калмады. Дуслар, сезнең дә исегездә калмагандыр, шуңа күрә татар эстрадасына яхшы таныш булган мәгълүм исемнәрне әйтәсем килә. Гөлназ һәм Илсур Шәрифҗановлар хит парадны дәвам итәләр. Сарган караңгы, мәхәббәтне саклый белмәдек, бар булуның яме калмады. Unutulgan сөю назларыбыз, ышасылар килә яктыга. Кичерә күр, сүзем авыр булса, түзем бары бала хакына. Unutulgan сөю назларыбыз, ышасылар килә яктыга. Кичерә күр, сүзем авыр булса, түзем бары бала хакына. Рәхәтләнеп күптән сөйләшкән юк, әллә ниләр булды телләргә. Татлы ирем кайнар кочакларны сагынып кына калды сөйләргә. Unutulgan сөю назларыбыз, ышасылар килә яктыга. Кичерә күр, сүзем авыр булса, түзем бары. Үзгәрүләр язмагандыр безгә, хисләребез беткән тапталы. Эх, булмады, булса иде лә ул, бәхтебезне кире кайтарыр. Unutulgan сөю назларыбыз, ышасылар килә яктыга. Кичерә күр, сүзем авыр булса, түзем бары бала хакына. Unutulgan сөю назларыбыз, ышасылар килә яктыга. Кичерә күр, сүзем авыр булса, түзем бары бала хакына. Кичерә күр, сүзем авыр булса, Түзем бары бала хакына.
Мин аны игълан итәргә әзер, сез аны ишетергә әзер. Ләкин төп президентыбызны белгәнчә, барлык катнашучыларны искә алыйк. Сыйпап көсейдегі шешелерімнен Қыры шешекәләрі берден Шешкәңі білән ерәгімнен Сен өзің келіп тәкірдік Янәшәдә харжат булсын аклык сафлык Китерсеннәр туар көннәр бары шатлык Кулларыма чәчәк тотып синең янга килгән идем Күзләреңә өзелеп бер карармын дигән идем Ләкин минем өметләрем кинәт кенә тик өзелде Кыен булды миңа шунда белмим ничек соң түзелде Бер ягымда кыяр, бер ягымда упкын Йөрәккә кадалган, ашып үткән укна Мәхрүм иттің, безне ташлап киттің Башка ярыны тапты юлларың Кечкенәдән белми үсте улың Әти назын, әти кулларың Синекән, синекән, синекән Синекән, синекән, синекән Яратуыңны белмәдем Миңа дигән ярым синекән Яна йөрәгем, йөрәгем, йөрәгем тик Минем теләгем син Ойнар сөю утында, өрим синең кочагында Көтә йолдыз хабына, бары тик синең яныңда Алсу таңдар атқанда, ай калыкканда Кызарып кояш батканда, йөрәгем синең янда Unutulgan сөю назларыбыз Ышасылар килә яктыга Кичерә күр Сүзем авыр булса Түзәм бары бала хакына Син әле Инстаграмга кереп яңалыклар белән танышып чыктыңмы? Юк, ничек инде юк. YouTube, безнең сайт, ВКонтакте төркемендә кызыклы мәгълүматлар бар. Кер, таныш, безнең белән бул. Хөрмәтле тамашачылар, хит-парадның беренче баскычындагы җырчы бәхетле йолдыз астында туган дип әйтсәк тә буладыр. Чөнки ул Рузилә, Рузилә ул бәхет дигәнне аңлата. Үз сүзендә тору, һәрвакыт позитив булу, алга омтылу һәм тырышу кебек сыйфатлар Рузиләне башкалардан аерылып тора. Рузилә, без сине бүгенге җиңүең белән котлыйбыз һәм карыйбыз. Синең назны тоеп яшим Сүзләреңнән, карашыңнан Сайладым мин сине генә Мең чәчәкләр арасыннан Сине иркәм яратканга Канат минем әремдә Бәгыргәем белеше шуны Күңелгәем синдә генә Сине иркәм яратканга Канат минем әремдә Бәгыргәем белеше шуны Күңелгәем синдә
Yaşı tuğrı Sen başkanı sevmegine Yoluşu seni yüreğine Bari uylarım sendegine Seni irgem yaratkanға su Qanat menim inlerimde Bağırkayım bilişi sunar Көңілкәйім сендегіне Сені иргем яратқанға Қанат менің енерімде Бағыркәйім біліші суnar Көңілкәйім сендегіне Бағыркәйім біліші суnar Көңілкәйім сендегіне Bizning muzikal qo'yma hit paradi da ozag'ina yaqinlashdi. Lekin bir qiziqli faktni aytmay bo'ldira olmayman. Nozligul ismli kishilar, agarda siz bor ekan, aprel, iyul, noyabr, dekabr oylari sizga o'ng'ish keltirashak. Zo'r ishlaringizga algi vaqtlarda tutunu xayrli. Qishqirib yurmagiz. O'ng'ish xayr vaqtida da sizning yog'izda bo'lsin. Sizning bilan bo'ldim men, ismim Nozligul Singat va kelasi uchrashuvlarga qadar eson-amin bo'ling'iz. Thank you.